Мөселман дөньясында елның иң изге айы Рамазан айы ризыкның суның кадерен белергә, гайбәтләрдән, начар гамәлләрдән, нәфестән тыелырга өйрәтүче сабырлык, миһербанлылык тәрбияләүче ай булып тора. 30 көн дәвамында дин кардәшләребез бер-берсенә шәфкатьле булып, күбрәк игелекле эш гамәлләр кылырга омтылды. Тәравих намазларына басулар, ифтар ашларын оештырулар, мул өстәл янында Аллаһы Тәгаләне, пәйгамбәребезне данлаулар мөселманнарны изге эшләргә берләштерде, тагын да дуслаштырды. Шулай итеп, күңелләрне сафландыручы, җаннарны паклаучы Рамазан айы тәмамланды. 4 июнь көнне мөселман кардәшләребез ураза бәйрәмен билгеләп үтте. Югары Яркәйдәге Тәүбә мәчетенә бәйрәмгә килүчеләрне Коръән аятлары үзенә җәлеп итеп торды. Район мөселманнарының шатлыгын уртаклашып, бәйрәмдә муниципаль район хакимияте башлыгы урынбасары Рәмил Хәйретдинов катнашты. Без ата-бабаларның урып-гадәтен сакларга тиешбез, без аны онытмаска тиешбез. Bu bayramlar, bu Müslümanlığın izgi bayramları bizden bulgan günahlarını bitirge, süs taptırga, ağır halde kalgan kişilerge yardım bitirge öndey. Bizim rayonda da көп milletler yaşay, milletler tanış bulunma, her vakitte da tertipke öndey. Biz birbirimizni hürmet ettirge, benim de rayon başlığı İllar Rüşat isminden, administrasiya isminden, özüm isminden barazda şunda izgi bayram bilen kutlarga ruhsat ettigiz. Barazda da tarasım kela köngül tanışkana kaygılar bizde uğrar tutsunlar. İller tanış olsun, üsteller mul bulsun. Şuşay etip bayramlarda gına görüşüp sen soy yaşarga sundarızlar. Илеш һәм Бакалы районнары имам ахуны Рөстәм Абу Шахмин бәйрәм багазын бик эчтәлекле күңелләргә үтеп керерлек итеп сөйләде. Ул шулай ук барлык мөселманнарны бәйрәм белән ихлас тәбрикләде. Һәм хезмәтебездә шул ихлас белән тырышып, корысыз кешесе түгел, эш кешесе булып, мөселманлыгыбызны эшчәнлек белән сүздә һәм эштә тугрылык, изгелекдә үрнәк белән күрсәтеп ярышып яшик. Ярдәмләшә күрегез изгелеккә һәм тәкъвалыкта. Ярдәмләшә күрмәгез гүнах һәм дошманлыкта. Саклана күрегез Аллаһтан. Дөреслектә ул Аллаһ шелтәсендә каты. Маида сүрәсенең 2-нче аятында Аллаһ субханаһу ва тааля безләргә әйтә. Шуның өчен дә без тәкәббүрлек, гырурлану, экстремизм һәм терроризмны көч һәм җәбер белән халыкларны бер-берсенә каршы үстерүне кабул итә алмыйбыз җәмәгать. Бер-беребезне начарлыкка котыртуны кабул итә алмыйбыз. Илебез бөек ватаныбыз җитәкчеләре бөтен дөнья тынычлык, татулык, кардәшлек элемтәләрен ныгыту өчен кылган хезмәтләренә куанабыз. Бөтен дөнья тынычлык иминлегенә зур хезмәт булыр дип өмет итәбез. Раббыбыз Аллаһтан бу хәерле изге эшләрендә иншаллаһ ярдәм булса иде. Әлхәмдүлилләһ. Гайиб көне булды исә, кешеләр намазны үтәргә чыкканда Аллаһ субханаһу ва тааля аларга карап әйтер: "Эй бәндәләрем, минем өчен роза тоттыгыз, ризыгым белән авыз ачтыгыз, рәхмәтемне өмет итеп намаз үтәдегез. Торыгыз, гүнахларыгыз ярлыккан хәлдә, элек үткәннәрдә һәм соңгыларда." Аллаһу тәбарәка ва тааля күңелләребезгә, һәм гаиләләребезгә, мәхәллә мәчетләребезгә, авыл һәм шәһәрләребезгә, газиз ватаныбыз һәм бөтен галәмгә шын тынычлык, муллык һәм бәрәкәтләрен иншаллаһ насип эйләсен. Җөмләбезгә хәерле гомер һәм балаларыбызга Раббул Гиззә тәүфиq, истиқамәтләр, шәкертләребезгә файдалы гыйлем, дин һәм милләтебезгә хәерле хезмәтләр мөяссәр кылып, җөмләбезнең күңелләрен пак, иманнарыбызны сәламәт кылып, гайиб шәриф бәйрәмләребезне барчабызга да мөбарәк кылып, киң хәерле хәләл ризыклар иншаллаһ. Дин ва дөньябыз төзеклегендә Аллаһ субханаһу ва тааля иншаллаһ текрарларын да, кабатларын да күрергә иң хәерлесе белән алдагыда барыбызга да насип
кылса иде. Аллаһу субхану ва тааля шушы изге гайып көннәребезне дә мүбәрәк кылып, киләсе көннәребез, айларыбыз, елларыбыз да хәерле булып, бердәм булып, Аллаһу субхану ва тааля сиратул мустақимнәрдән айырмыйча, иманнарыбызны тагы да ныгытып, саф Аллаһка гыйбадәттә булып җәмәгать, намазларыбызны тагы да күтәреп, ныгытып, калпләребезне чистартып, пак килеш иншаллах. Рухи булсын, физик яктан булсын, Аллаһу субхану ва тааля яшәүләребезне насыйп кылса иде. Бар кануннарга ярашлы мөселманнар иңгә иң тирешеп ураза бәйрәмендә гаит намазын укыдылар. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ар-рахманир рахим. Малики яумиддин. Iyяка нa'буду ва iyяка наста'ин. Ихдина ас-сиратал мустaqim. Сиратал лазина ан'амта алейхим. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Ихатада балалар өчен кызыклы уеннар, батут оештырылган иде. Ураза гаете районыбызның авылларындагы барлык мәчетләрдә дә шулай ук бик матур итеп билгеләп үтелде. Алина Хадимуллина, Ринат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.